Бүгін жәмәғәт транспортында QR-кодлар системасы ғәмәлгә кертілді. Пассажирлар ковидқа қаршы вакцинация узуын растаучы QR-код яки вакцинацияның тискәре йогынтысы болуы турында рәсми документ күрсәтергә тиеш. Шулай QR-кодлары яки вакцинацияның тискәре йогынтысы турында рәсми документлары булмаган 60 яшьтән өлкәнрәк кешеләргә транспорт карталарының ғәмәлдә булу вакыты туктатыла. Яңа кагыйдәләр турында алдагы репортажда. Бер җирдән икенче җиргә барып җитү өчен QR-код яки медотвод турында белешмә күрсәтергә кирәк. Транспортта тикшергәндә пассажирга документның нәкъ менә аныкы икәнен раслау мөһим. Вакцинага каршы килүчеләргә үз поликлиникаларына мөрәҗәгать итәргә кирәк. Аларга медотвод турында белешмә бирелә. Әмма бу документны җәмәгать транспортында йөрү өчен генә күрсәтергә мөмкин. Эре сәүдә үзәкләренә аның белән кирип булмый. QR-код яки медотвод турында белешмәсез бары тик 18 яше тулмаучылар гына йөри ала. Әмма аларга да шәхес таныклыгы күрсәтү шарт. QR-код автобуста билет сатканда, ә метрода турникет аша кирү алдыннан тикшерелә. Самая опасная зона, где можно быстро заразиться или заразить, это, конечно, общественный транспорт. Понятно, неоднозначно все это воспринимается, но у нас других путей нет. Мы вынуждены приостановить действие электронных карт с льготным транспортным приложением в отношении лиц старше 60. Если они не привиты, если они в течение последних 6 месяцев не имеют медотвода. Прививкадан соң QR-код алу процедурасы да гадиләштерелгән. Күп функциялы үзәктә аны дәүләт хезмәтләре порталында теркәлмичә дә алырга мөмкин. Шәһәр читенә баручы һәм шәһәрара автобусларга да билетлар шулай ук QR-код белән сатыла. Төбәк-ара таксига һәм шулай ук шәһәр яны электричкаларына гына яңа кагыйдәләр кагылмый. Аларда QR-кодсыз утырып барырга мөмкин. Алия Галиуллина, Лилия Жданова, Татарстан яңалыклары.